Башкортостандың 10 муниципалитеты шул исәптән Өфөлә рәхмәт акциясына кушыла. Хайлаучыларга ошондай үзенчәлекле браслет тапшырыла һәм уның ярдәмендә төрле оешмаларга 20%-тан алып 100%-ка аса ташлама вәгъдә ителә. Башкорт дәүләт курсак театры бу акцияга ничек кушыла һәм нинди спектакльләрдә ташлама белән карарга мөмкин? Ошо хакта һөйләшәбез. Һаумыгыз. Студияла Гөлсимә Иштанова эшләй. Ә минең әңгәмәсем Башкорт дәүләт курсак театры директоры Альберт Имамзинов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, үзенчәлекле акция, рәхмәт. Инде ул республикала беренче тапкыр гына түгел, һәм һез кушыласыз, шулай бит? Әлбәттә, ысынлап та бу акция беренче тапкыр үтмәй, шулай ук безнең Башкорт дәүләт курсак театры бу акциялар гадәттәгесә шулай ук үзенең ниндәйдер бер формасын тапты дип әйтәйек. Һәм әлбәттә быел менә шулай ук бу акциягә кушылып, башка мәдәният усактары белән бер рәттән шулай ук матур иттереп спектакль әзерләп, зур гына ташламалар әзерләп, тамашачылар белән эште башланык. Шулай итеп, мин һеҙгә әгәрдә ошо браслет менән килһәм, күпме ташлама итеп тоталам? Менә шундай браслет менән килгән ата-әсә, безнең курсак театры күбрәк балалар өчен эшләй бит инде. Гаилә менән килгән кешеләргә ата-әсәһендә бундай браслет булһа махсус, ата-әсәгә лә, шулай ук улар менән килгән балаларга ла 40%-лы ташлама менән спектакльгә үтү мөмкинчелеге бар. Бик яхшы. Кайсы көндәрдә карарга мөмкин спектакльдә? Бұл акция безнең 18 һәм 19 сентябрьдә, менә кичә беренче көн булды, кичке сәгать 4-тә, шулай ук бүген дә 16 сәгатьтә быелгы безнең юбилей мезгеленә әзерләнгән Сагу спектакльдең премьерасын күрергә була. Корней Чуковскийның «Приключения доктора Айболита и его друзей» дигән спектакльнең премьерасына ошо махсус браслеттар белән тамашачыларны сакырабыз. Рәхим итегез. Доктор Айболиттың мажараларын карагыгыз килһә, тимәк курсак театрына барырга мөмкин. Бунан тыш, әйдәгез театрның шулай башка спектакльләрендә анонслап китәйек. Нинди спектакльләрдә карарга мөмкин ошо арала? Әйтеп киттем бит, күбрәк Башкорт дәүләт курсак театры балалар өчен эшләй бит инде. Шуңа карамастан, менә быелгы юбилей сезонына арнап, без күптән түгел генә киске спектакльләрдә тергездек. Ул да булһа шулай ук гаилә менән килеп карап, һәм олылар килеп тә карый ала. Менә яңрак кына әйтеп киттек бит, Пушкин картаһы дигән зур проект үзенең тормышта юлын башланы. Шулай ук Пушкин картаһын ала тәгаенләнгән киске спектакльләрдә күрһәтәбез һәрбер четверг азна һайын киске сәгать 6-ла я киске сәгать 7-лә ошо спектакльләр булачак. Бу безнең өчен зур шатлыклы вакыйга, чөнки курсак театр менә уйлавымса, ул бөтә катлам тамашачыларга ла үзенең спектакльләрен тәкъдим итәргә мөмкинчелеге бар. Әйдәгез Пушкин картаһы турында тагыла ентекләбрәк тукталып китәйек, чөнки бик үзенчәлекле республиканың барлык мәдәни оешмалары зур шатлык менән көтеп алган вакыйга. Бу картаны кемдер файдалана ала бу карта менән? Исынлап та бу бөтә безнең театрдар өчен зур шундай матур вакыйга булды. Менә яңа сезонда асканда Пушкин картаһы менән театрдарга, музейларга, күргәзмәләргә йөрергә, яшьләргә яңа мөмкинчелек тудырылды. Бу да инде ентекләбрәк әйтеп киткәндә 14 яшьтән алып 22 яшькә тиклем булган яшьтәр махсус рәвештә ошо картаны булдырып, ул да булһа инде госуслуги порталында үзенең аккаунтында булдырып, Пушкин картаһы дип аталган приложениены үзенең смартфонына күчереп алып, виртуаль формалагы Пушкин картаһын булдырып, бөтә театрларга, музейларга һәм күргәзмәләргә бушлай йөрергә мөмкинчелек бар. Ул да булһа инде быелгы декабрьнең 31 декабрьгә тиклем хөкүмәт тарафыннан бу картага 3000 сум акча бирелә. Бу акчаны яшьтәр, ошо 14 һәм 22 яшьтәге аралыктагы яшьтәр тик менә шул махсус рәвештә мәдәни усактарга гына йөрергә куллана ала. Инде әйтеп киткәндә, алдагы пландарга 22 елда инде хөкүмәт тарафыннан шул ук карталарга инде 5000 акча бирәсәк һәм ел әйләнәһенә ошо акчаны тотынып, рәхәтләнеп, мәдәният усактарында ял итәргә мөмкинчелек була. Ягъни көзгө каникулларда планлаштыра башларга мөмкин? Әлбәттә. Бу инде менә бигрәк тә районнардан килгән безнең кала, баш каланың кунактары, яшьтәр килһәләр көзгөне тышта йөрүе бик йылы түгел, тышта табигать үзгәреп тора. Шулай да менә мәдәният усактары бөтәһе лә инде яңа сезоннарын асып, ишекләрен асып, ошо менә репертуарларын булдырып, кунактарын көтә. Һез виртуаль карта тинегез, ул бары тик шулай виртуаль гына, әллә электрон форматлы, бына шундай кагыв форматлы бармы? Бу инде виртуаль һәм шулай без өйрәнгәнчә банк картаһы форматындагы
Пушкин картаһында булдыру, пластик картаны булдыру мөмкинчелеге бар. Бұл енді 1 октябрьдан пластик форматта эшләтергә була. Почта, банк бүлексәләренә махсус рәвештә ошо безгә әгәр дә барып пластик форматта эшләргә тиһәләр, олар рәхәтләнеп ошо пластик форматта эшләп бирәсәк. Яшь кешеләр күбрәк смартфоннар белән куллана инде. Шуга аларга смартфон белән куллану минем уйлавымча яйлырак. Уларга виртуаль карта уңайлырак булыр. Уңайлырак дип уйлыйм. Монда бер ниндәй дә кыенлыгы юк. Аны эшләтеп алу бер 10-15 минут, әгәр дә госуслуги порталы матур итеп эшләп, үзең аккаунтың булһа, эшләтеп алу бик тиз. Үземнең улым да әйтәйек, менә минем 14 яшьлек улым ошо пластик электрон форматтагы, виртуаль форматтагы картаны булдырып алып, инде bir teatrga barib spektakl qarab та qaytdi. Buna һәр әйттегез, башка дәүләт курсак театры репертуарын киңәйтә, төрле катлам тамашачылар өчен эшләргә әзер дип. Быел 90 иҗат мизгелегездә асып җибәрдегез. Тамашачыларны нидә кызыклы спектакльләр көтә? Әйтергә кирәк, сынатта быел безнең шатлыклы, шундай юбилейлы ел, 90-нчы елга аяк бастык. Ниһаять менә яңарак кына сезонда астык премьера менән. Һәм артабан инде әле Самуил Машактан Кошкин дом дип аталган спектакль өстендә эш башланды. Әлеге вакытта цехтар ошо спектакльдә эшләй. Октябрь азагында премьера көтелә. Артабан Николай Носовтың Незнайка мажаралары дигән спектакле Алла боерһа булдырасак икенче премьера. Һәм инде быел беткәнче, быелгы елның адагына тиклем яңа ел мажараларына бәйле зур махсус яңа елга тәгаенләнгән зур спектакль өстендә әлеге вакытта пьесаһын булдыру өстендә эш бара. Шундай зур үз премьера. Инде киләһе елга баскас безнең юбилей кисәһен зур матур курсактардан эшләнгән махсус шундай концерт программаһы менән яңа елның яңа мезгеленең юбилей кисәһен үткәреп, артабан ошо спектакльдә репертуарга индеребез дип әлеге вакытта эш алып барабыз. Ул бары тик балалар өчен генә булыр, курсактар менән булгас. Концерт программаһы менән эшләнгән, концерт формаһында эшләнгән спектакль ул гаилә өчен дә, алар өчен дә кызыклы булыр дип ышанасы бар. Ягъни курсактар балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә бер һәйләшә сәнгать телендә шулай. Яңалыктарга килгәндә, 90-нчы иҗат мизгелендә театр өчен нинди яңалыктар бар, бәлки иҗади төркем буенча тагыла? Иҗади төркем буенча безгә 2 яшь егет килеп кушылды дип әйтергә кирәк. Зур куанычлы безнең өчен вакыйга. Алар инде хәзер ең кызганып безнең репертуарга индерелеп, бөтә спектакльләрдә карап, матур итеп эшләп алып киттеләр. Әйтергә кирәк, курсак театрын бага тиклем ситтән генә күреп йөрүһәләр дә, әзрәк кенә оялыбрак килгәннәрне, бында инде килгәс улар курсактар белән эшләргә өйрәнү авыр булыр дип куркалар инде. Шул ук вакытта безнең хәзер әйтергә кирәк инде заманча курсак театры ул синтетический театр. Онда курсактар да тере планда, маскала, бик органик формала кулланыла. Шуның өчен инде улар үзләре хореографик яктан белемдәре менән килгән бер егет бар инде. Ул инде хәзер әүдем рәвештә маска менән дә матур итеп эшләп алып китте. Шул ук вакытта курсактар белән дә эшләү өстендә улар белән шөгыльләнәбез. Классик формала курсактарла әүдем рәвештә үзләштереләр дип өметләнәбез, Алла боерһа. Юбилейга арналган иң төп сара ул әлбәттә зур реконструкция, шулай. Алла боерһа, күптән көтелгән безнең зур вакыйга шундай. Әлеге вакытта без моны планлаштырып торабыз. Бына 22-нче елга аяк басу менән инде Алла боерһа кыш әзрәк шул февраль, март айларында зур эш, төзелеш эше башланып китәргә тиеш инде. Ул да буга театрның реконструкцияһы. Реконструкция безгә күптән көтелә. Шуга без инде бөтә яклап та әзербез. Ул реконструкция башланса, күсеп тә китәргә кирәк булсак инде. Кайда барыгыз? Без әлеге вакытта берничә урында тәгаенләп торабыз. Пландар үзгәрмәһә, ул вакыт yetkәс нитер үзгәреш. Тамашачыларга хәбәр итәһегез. Әлбәттә, тамашачылар беләсәк кайда без булганды. Инде реконструкция үткәс, инде Алла боерһа, театрда яңа төзелеш, яңа бина, онда яңа матур кесе зал буласак, кафе буласак, театр кафеһы, театрда музей буласак, һәм театр интерактив студиялары буласак, балалар өчен мөмкинчелекләре театрның бихисап артасак. Шуның өчен без аны бик көтәбез. Ягъни заманса курсак театрын көтеп калабыз реконструкция соңында. Шул вакытта театрның алды ла заманлаштырылып, ял итә торган урыннары булып, тирә-якта матурлык булыр дип зур өмет бар. Шулай итеп, бүген көндәм темаһы ул һайлау. Һез үзегез катнаштыгызмы һайлауда? Бундай акциянан файдаландыгызмы? Акциянан файдаландым, әлбәттә. 17 сентябрь беренче көндә үк иптәш менән барып, үзебезнең тавышыбызны биреп, үзебезнең гражданлык бурысыбызны үтәнек. Шулай ук коллегаларыбыз да менә бүгенгә тиклем бөтәһелә дип әйтергә була, һайлауда катнашып, үзләренең тавышларын бирделәр.
Ысынапта үҙҙәренең гражданлык бурысын үтәгән актерҙар бына ошондай тамашасыларға ла бик матур спектакльдәр тәҡдим итә. Тағы ла бер тапҡыр ҡабатлайбыҙ. Бөгөн көндөҙгө сәғәт 4-тә ниндәй спектаклде ҡарарға Корней мөмкин? Чуковскийдың «Приключения доктора Айболита и его друзей» дигән бик сағу, бик матур, музыкаль яҡтан бай, беҙҙең өсөн яңы булған клоунада форматында юморға бай, шундай дәртле спектакльдә килеп ҡарауы мөмкинселеге бар. Рәхмәт. Шулай итеп, хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Башҡорт дәүләт ҡурсаҡ театры директоры Альберт Имаметдинов булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Ә беҙ һеҙгә тағы ла бер тапҡыр иҫегеҙгә төшөрәбеҙ. Һайлау участкаларына барығыҙ. Һеҙҙең һәр берегеҙҙең тауышы мөһим.